Dostlar selam. Biz Qobat lifehacklar tekshiramiz. Ham bugun ularni tekshirishga menga Oyaz buluşacak. Selam Jamil. Selam bro. Keyifler? Big Shapten. Yok, Shapten. Şundan da biz bugün sizden üçün kızık lifehacklar toptuk. Hem onlarını tekshireceğiz. İyi. Kim başlayık, kim ko'rsata birinchisi? Haydi, Suyfaga. Shoyangan. Shoyan TV. Hop. Ben başlayayım. Sen başlasın, haydi. Apa. Haydi, birinchi lifehack. Tak. Bu nishli. Nishi o? Bu ağzına ipi koyup soğan şiştarta. Kise. Әлеге лайфхакта biz soğan şiştartkanda көз яшьләре чыкмасын өчен ике ысул күрәбез. Иң беренчесе ул капкач киеп soğan кисәргә. Әйдә. Икенчесе soğan кискәндә Нишлибез? ağzına ip koyup куясың. İpi. Әйе, İpi var. İpi бар. İpi. Так. Әйдә. Так, нишибез? Капкач кие, кем ипи коба. Әйдә, мин капкач кием. Haydi. Şula bulamı? Bulmay. Gözlüklerim bağlana başladı indi. Ne bulamı? Әйдә, башлап җибәрик. Haydi. To'xta, so'lni shishtartirga kerak boshqa. Oy, ipi. Tak, Бер to'xta. нәрсә сизәсеңме? Var. Әйдә, башла. Мин берәй-бердә күрмим, мине парланып бетте. Бармакны кисәм мин болай. Uşağın. Тукта, хәзер. Кисtirga kerak edi, to'xta. Хәзер әйдә кисәм. Kistartding, ha. Берәй-бердә күрмим. Мин токта кисәм беллә. Ну, әлеге ысул, шуннан да әлеге лайфхак эшлей. To'xta. Min turayım. Бәлки син дә турап калырсың. Belki. Evet, çok. Kovasın mı? Нигә бу ысулны әйтергә кирәк? Бәлки ул да шулай капкач киеп кисә башлар. Belki ipi kavab. Мине шакырмаса, бигрәк тә шәп булыр иде. Ой, Хава. Kovasın. İki lifehack şundan da işli. İki lifehack degende iki usul. Kopkaç bilen de ipi bilen de göz yaşları çıkmadı. Siz şüklənərsiz ikən, siz ipi qabıb qapqaç kiyə alasınız. Bigirək qəşək olacaq. Kopkara ismi? Kopkara. Yox. Kopkara. Əgər bunlarını... Qap birsin. Yox. Birsin yine. Bunlarını olub qoyamız da bulma Benim ikinci işim lifehacka koşarız. Birsin. Yox. Men soğan aşamayım. İkinci lifehack'a koşarız. İki fujer. And straight to front. And straight to front. Su oldu. Emin. Bu su oldu. İkisine de soldu. Tam ikincisinden birincisine salıp tuturdu. Bu şundan da mine Suyu tügülmedi. qalsa. Bir qızaq lifehack. Hazır biz bunu tekşirəşəkmiz. Menimçe o işli. Opa, bizdə bir şeylik var. Ayda. Ekin yine. Buldu. Yetkendir ayı. Ayda hazır tekşirəşək. Olay bulsağına ol. Tügülmezdir de böyle. Tügüldü işlemi gördün. Ayda. Bulandır. Tekşirib qarayıq ayda. Allah'a tapşırıb. Ayda. Ekin yine. Ya işli bu. Ayda Su tamam istep bitmedi. koyuyor. Ayda tamam. Buldu. Давай, yaxshilab. Oy, tuguldan. Ye, nishiysin. Yo'q, buni tuguldan. Ne baytiralarım.
Эшләргә тиеш ул. Ой. Тукта. О, түгелми. Так. Түгелді инде әзгіне. Bundan түгел. Әзгәрә түгелде, ләкин минемчә Лайфхак эшли. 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 Димәк, стакан тулган булса да, Барыбер аңа андағы тагын су су салсақ, салып әйе. була. Ул Һәм инде ул түгелми. нәрсә Шундый кебек? пузырик, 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 әйе. шарик кебек тула. Әйе. Шарик. Димәк, лайфхак эшли. Эшли? Әйдәгез, киләсе лайфхакка күшик. Эшли. Так. Әйдә, киләсе лайфхак. Так. Бу лайфхак өчен безгә такта кирәк. Пленка. Пеленка. Чеснок. Эй, сарымсак. Сарымсак. Нинди чеснок. Самырсак. Маржа. Һәм угыш. Угыш нигәдер Бәбиләр. кичкенә, Өчен. бәбиләр өчен, әйе. Димәк, без сарымсак кырганда, угыш, пленка булгач, чиста калырга тиеш. Хәзер тикшереп карыйбыз. Кара, әгәр дә бу лайфхак эшләмәсә, син бу сарымсакны ашыйсың. Әйдә. Монысына кирәк микән ни? Әйдә шунсыннан. Әйдә. Барыбер тикшерәбез генә. Эшләсә син ашыйсың. Ашамыйм. Ашыйсың? Юк. Ашамасаң? Син дә кыра башладың, син күрдең, Ашамасаң бетте барсын. Бармагымны кисәм. Нишисең? Юк, итеп бетерәм мин аны. Менә бит эшли. Хәзер Ой, ашып хуш исләр чыкты. Бу лайфхак эшли, Әйме? ләкин хәзер пленканы алып булмаячак, чөнки анда 2 ход. Ала аласың. Итә белсәң? Менә сарымсак пленкада. Ник? Лайфхак Тукта, эшли угыш. дигән Юк, сүз. юк, юк, тукта. Ник Хәзер эшләсең? угыш бит әле чистада калырга тиеш. Чиста түгел. Чиста түгел? Күрдең? Чиста. Күрдең әнә Ул берсе. син кулларың белән тотып пычраттың аны Мин тимә. түгел. Күрдең? Әзрәк калган да бер кисәге. Ләкин угыш пленкасыз булса, бу тагын да пычраграк булыр иде. Димәк, Шулай. лайфхак эшли. Дуслар, без бүген 3 лайфхак тикшердек. Һәм аларның барысы да эшли. Әйе, аның икесе бик файдалы миңа калса, берсе теге сулар белән кызык өчен генә. Дуслар, сез дә әлеге лайфхакларны кулланып карый аласыз, сезгә дә миңа калса файдалы булачак. Файдалы булмаса да кызык өчен бик тә шәп. Менә инде безнең лайфхаклар чыгарылышы ахырына якынлашты. Дуслар, сез безгә лайклар куегыз һәм Шаян ТВ каналының YouTube каналына язылыгыз. Сау булыгыз! Хуш-хуш.